Келешекте Алмаз Нургалиевның «Жылак» фильмы Оренбурда да күрсәтелер деген өмет бар. Бу оренбурлыларда икеләтә кызыксыну уятыр, чөнки фильмда Оренбур татар драма театры артисты Марсель Рәхмәтуллин да уйный. Танылган артист Әсхар Шакировка багышлап төшерелгән «Жылак» фильмында Марсель Рәхмәтуллин нинди рольне башкарганын Фирүзә Әбсәләмова белеште. Марсель Рәхмәтуллин сәхнәдә 50-гә якын образлар тудырды. Ул тирән психологик, трагик, комедия образларында да бер тигез ышандыргыч уйный. Сәхнә тормышында кем генә булмый. Мәрхәмәтле олы йөрәкле, кешелекле ир-егет, мәкерле көнчел герой. Әмма Марсельнең кинода төшүе икенче тәҗрибәсе. Дөресен әйткәндә, бик җиңел булды минем өчен. Чөнки менә 19 елда монда безнең Оренбурга килгәннәр иде Мәскәүдән кино төшәргә. Александр Анатольевич Прошкин ул менә эш башланганда Сармат дип атала иде. Бер ай съемкалар барды. Шул бер ай эчендә шул киноның атмосферасына бирелеп, карап биреп, өйрәнеп бирдем. Бик күп ачылышлар ясадым үзем өчен. Менә ничек кино туа икән. Бу юлы Дамир Сираҗеев премиясе лауреаты 35 яшенең 15-ен сәхнәдә уйнаган актер, кинода фотограф. Анда инде шундый бер күренеш, Әсгар абый Шакировны ул паспорт алырга килә дә фотога төшерергә кирәк. Мин фотограф ролен башкардым инде. Зур фотоаппарат, аны каян тапкандыр Алмаз. Мин исәкелем китте, анда 4 кеше күтәреп керттек, куйдык. Менә ялгышмасам 1957 елгамы Харьков шәһәре дип язылган иде. Ахырсы менә бәлкем елын дөрес әйтмимдер. Шундый зур бандура, шуның белән инде генә күнегеп, ничегрәк Алмаз аңлатты, нитте, видеоларында җибәрде инде. Видеолар гына түгел, үзенең профессиональ студиясында борынгы фотокамера экспонаты белән мастер-классны Оренбурның танылган фоторәссамы Александр Мирзаханов та күрсәтте. Закрывал кассету, вытаскивал, она получает на свету уже свет не попадал. Да, и потом шел в лабораторию, и в темноте уже ее там проявлял, и получалось вот такое изображение. Кстати, вот мы когда снимали, получается, по-моему, даже аппарат был рабочий, и там, когда смотришь, получается, видно человек, который вверх ногами, да, и это прям в фильме есть этот момент. Если это положить на светочувствительный, еще не засвеченный материал, вот на этот негатив вот так положить, и засветить, а потом проявить, то получится позитивное изображение. Вот это, да. Это негатив и это негатив. Но когда негатив, получается позитив. Кайсы бер күренешләрне бер дубльдан төшердек. Менә ул сирәк була торган әйбер инде. Ләкин теге ничектер практика, опыт үзен белдерә икән. Казанда август айында «Жылак» фильмының презентациясы узды. Марсель Оренбургта фотограф ролында иде. Безнең күпчелек рольләрдә халык театры, күпчелек булмаса да инде байтагында халык театры артистлары. Ни өчен алар булды? Минем фикеремчә, авыл җирендә күренешләрдә авыл халкын авыл кешесе ярата тиеш. Менә татар киносы, шулай менә Алмаз эшләгәнчә, шулай төрле төбәкләргә, төрле регионнарга шулай тамыр җәйсен иде. Тамыр җәеп, шулай киләчәктә Алла боерса, Оренбурга да килеп берәр кино төшерсеннәр иде. Дөнья белән бер адымда барырга кирәк. Менә хәзер нәрсә актуаль безнең өчен. Хәзер нәрсә безнең өчен менә үрнәк. Шуның турында уйларга кирәк. Безнең дә шәхесләребез монда күп, безнең шәхесләр дә бар монда. Менә шәхесләр турында әйтсәк, шул киноны барып карау, ул бер очрашу. Кешеләр, туганнар, танышлар очрашып, хәлләр сорашып, бер-берсен күрешеп, шундый бер кичә, бер бәйрәм дип атыйк. Шундый мәҗлесләр, кичәләр күбрәк булсын дип тырышабыз инде. «Жылак» фильмының режиссеры Алмаз Нургалиев оренбурлыларга яхшы таныш шәхес. Шуңа да аның белән очрашу кичәсен оештыру һәм «Жылак» фильмын Оренбурда күрсәтү хакында сөйләшүләр алып баралар. Оренбурдан Фирүзә Әбсәләмова, Ринат Әбсәләмов, Татарлар. Бүгенге